Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Шәхси секторда шүп чыгару мәсьәләсе, халык әлеге проблеманы ничек хәл итәргә омтыла? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. 65-нче комплекстагы яңа мәктәп яңа уку елына әзер булырга тиеш. Төзелеш эшләре инде этапта Гүзәл Габдуллина күреп кайтты. Экспертиза Чоллы Татар драма театрының яңа бинасы проектында раслады. Яңа бина 350 тамашачыны сыйдыра алачак. Шүплеккә әйләнгән урыннар теләсә кайда унап яткан калдыклар, кыйммәт бәяләр. Шәхси секторда шүп чыгару мәсьәләсе үзенең актуальлеген югалтмый. Чаллы ТВның кайнар элемтә телефонына да үз йортлары белән яшәүчеләрнең шүпне теләсә кайсы урында калдыруларыннан зорланып шалтыратучы шәһәрдәшләр бар. Ни өчен шәхси секторда шүп чыгару проблемага әйләнә, сорауга җавапны Ләйсән Ханова эзләде. Бу бина шәһәр балансында исәпләнә. Әлеге урында насос станциясе төзергә тиеш булганнар, ләкин ул төзелмәгән, ләкин аның каравы күргәнегезчә монда инде зур шүплек барлыкка килгән. Ул 71-нче микрорайоннан ерак түгел урнашкан. Елдан-ел шүплек зурая ди әлеге бистәдә яшәүче Наил Насыбуллин. Акча түләргә кирәк түгел. Машинага акча түләдең дә перевозчиклар. Әле куя алып барар өчен безнең шул зданиене тутырдылар шүп белән. 71-нче микрорайонда шүп чыгару мәсьәләсен төрле юллар белән хәл итәләр. Бердә кешеләр шәһәр коммуналь хуҗалыгы, Идел буе экология компаниясе һәм шәхси эшмәкәрләр белән килешүләр төзи. Бәяләр төрлесендә төрлечә. Бер капчык шүп өчен 50 сум сораучылар да бар ди Наил Насыбуллин. Элек монда безнең контейнер тора иде, хәзер алар юк. Орловкада да шүп чыгару проблемасы юк түгел. Контейнерларны бер урыннан алгач, шүпне капчыкларга тутырып, урамда калдыруга мәлгә керде ди җирле үзидарә вәкиле Рамис Сафиуллин. Но это не совсем удобно для всех жителей, поскольку многие люди в это время работают. И для того, чтобы мусор вывезли, им приходится оставлять его с самого утра. Но основная проблема здесь заключается в том, что уличные собаки, они бывают разрывают пакеты, и весь мусор к этому времени просто разлетается. Сидоровка бистәсендәге тиеш булмаган урындагы зур шүплек турында без узган атнада сюжет күрсәткән идек инде. Ул намуссыз кешеләр гаебе белән ясалган. Шәһәр коммуналь хуҗалыгы оешмасы башлыгы сүзләренә караганда, быел гына да биредә 50ләп машина шүп түккәннәр. Шунысын да әйтеп үтик, оешма быелдан шүп чыгару мәсьәләсе белән шөгыльләнүче региональ оператор Green TV вәкиле дә. Без о Green TVның мәнфәгатьләрен тәкъдим итәбез. Шәһәребезгә, юридик затларга, индивидуальный предпринимательләргә, физик затларга. Шәхси секторда шүп чыгарган өчен бер кешедән түләү бәясе 78 сум 5 тиенне тәшкил итә. Күп фатирлы йортларда яшәүчеләр өчен тариф 71 сум 95 тиен. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач, исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Җитештерүдә бәхетсезлек очраклары буенча Чаллы Казаннан соң икенче урында. Бу хакта Татарстанда кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкилнең Чаллы буенча иҗтимагый ярдәмчесе Эльвира Мифтахова хәбәр итте. Шул ук вакытта республикада алдагы ел белән чагыштырганда 2018 елда җитештерү тармакларында эш барышында зыян күрүчеләр саны 30%-ка кимегән дип белгечләр. Барлыгы 151 кеше зыян күргән, 45 кеше үлгән. Чаллыда исә эш барышында имгәнүчеләр 24 булган, 2 кешенең гомерләре өзелгән. Наибольшее количество несчастных случаев на производстве произошло в городах Казани, Набережные Челны, Нижнекамском, Альметьевском, Зеленодольских муниципальных районах. Наиболее распространенными обстоятельствами несчастных случаев являлись падение работников с высоты и ранения деталями. 65-нче комплекста яңа мәктәп төзелеше дәвам итә. 42-нче санлы мәктәптә 1224 бала белем алачак. Микрорайонда яшәүчеләр балаларын яңа учреждениегә урнаштырыр өчен гаризалар яза. Төзелеш нинди этапта? Барлык балаларны да мәктәпкә кабул итәләрме? Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Бирдә төзелеш эшләре тулы көченә бара. Эшчеләр инде түбәне ябалар. Бина эчендә дә төзекләндерү бара. Яңа уку елына объект тулысынча әзер булырга тиеш. Яңа мәктәпнең директоры инде билгеле бүгенге көндә сыйныфларга балалар туплыйлар. Әти-әниләрдән гаризаларны 33-нче мәктәптә кабул итәләр. Безнең ике бала белән укучы былай өчендә икесе менә мәктәпкә баралар. Берсе 4нче класска, берсе 1нче класска. Мәктәпне бик озак көттек. Гел-гел иртәдер иктеге еракка инде. Кышны җәйне бик кыен иде инде.
заявленияларны тиз принимать диләр. Бүгенге көндә 13 класс, 6 2 класс, 5 3 класс, 4 4 класс тупланган. Әмма бу саннар әле үзгәрәчәк дип кабул итү комиссиясе әгъзалары, чөнки документларны кабул итү дәвам итә. 29 майдан кабул итү комиссиясе җәйге расписаниегә күчә. Белгечләр һәр чәршәмбе, пәнҗешәмбе һәм җомга көндезге 1-дән 5-ка кадәр эшләячәк. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шәһәрнең җәмәгать урыннарында бушлай Wi-Fi тәкъдим ителә. Интернетка керү нукталары популяр ял итү урыннарында урнашкан. Шилтәр энтузиастлар һәм Боровецкий бульварын, Фихрәт Табиев исемендәге Йор буен һәм энергетик мәдәният йорты янындагы мәйданны үз эченә ала. Хезмәт күрсәтү сентябрь ахырына кадәр дәвам итәчәк. Wi-Fi модульләре булган барлык теләүчеләр интернеттан бушлай файдалана ала. Авторизацияны берничә уңайлы усул белән үтәргә мөмкин. Телефон номеры буенча SMS җибәреп яки шалтыратып, социаль шелтәрләр аша яки дәүләт хезмәтләре порталының хисап язмасы аша. Узган 2018 елда бу нокталарда 200 меңнән артык кеше бушлай интернет белән кулланган. Чаллы Татар дәүләт драма театрында сезон ябуга әзерләнәләр. Әлеге вакыйга быел аеруча истәлекле. Тамашачы игътибарына шәһәрдәшебез язучы һәм публицист Яхсуф Шәфыйков әсәре буенча куелган Хуш Агыйдел спектакленең премьерасы тәкъдим ителәчәк. Бүгенге көндә театрда моңа кызу әзерлек эшләре бара. Шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, экспертиза Чаллы Татар драма театрының яңа бинасы проектында раслады. Ул Зәп бистәсендә элекке Колизей күңелләшү үзәгендә урнашачак. Әлеге театр 200 кешегә исәпләнгән булса, яңа бина 350 тамашачыны сыйдыра алачак. Шулай гында масса күләм чаралар уздыру өчен күп функцияле зал, тегү һәм бизәү эшләре өчен цехлар, махсус машина кую урыннары да каралган. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 23 май көнне сәхәр 1 сәгать 6 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 19 сәгать 49 минутта башлана. Ураза вакытында ярамаган гамәлләрдән тыелып торырга кирәк. Шуларның берсе гайбәт сөйләү. Кеше турында Рамазан аенда гайбәт сөйлибез икән, яисә берәр нинди начар гамәл кылабыз икән, ул вакытта ул начар гамәл кат-кат булып өстәлә. Аның гөнаһы да тагын да зуррак, тагын да күбрәк була ди дин белгечләре. Шуңа да гайбәтне тыңламаска тырышырга кирәк, тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Приглашаем на всероссийскую выставку-ярмарку «Зоомир. Домашние животные-2019» с 24 по 26 мая в ВЦ «Экспокама». Европейский подход к лечению аденомы и простатита. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10.